TMTV. Сәлам дуслар, сәлам, сәлам, ватанны саклаучылар һәм шул ватанны саклаучыларны тәмле ашатучылар. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы, димәк, бүген дә бик тәмле бер ризык әзерләячәкбез. Вакытны озакка сузмыйча, бүгенге кунагыбызны да каршы алыгыз. Автор башкаручы Фирүзә Хафизова. Фирүзә рәхим Сәлам, ит. Булат. Сәлам, сәлам, сәлам. Ой, ой, Хәерле ой, көн, ой. хөрмәтле ТМТВ каналын караучылар. Менә мин сезгә шундый татар һәм башкорт халыкларының милли ризыгын чәк-чәк алып килдем күчтәнәчкә. Ай, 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 син белсәң иде, ничек мин чәк-чәк яратканны. Шулаймы? Бер сорау, Әйе. сатып алдыңмы? Юк инде, әлбәттә, Булат. Өченче сорау, кешедән әзерләттеңме? Юк, юк. Менә минем әни бик оста чәк-чәк пешерүче. Һәм менә соңгы елларда мин дә шушы эшкә әйе, кызыксына башладым һәм үзем менә шундый чәк-чәкләр пешерә башладым. Ой, ай бик матур килеп чыккан формалары. Әйе, төннең буе Браклары төзеп күп идеме? чыктым. Брагы шуның хәтлеме? Бар инде. Бар беразы бөтен Бар сердә инде булып бераз, әйе. ишеп бетертмә инде. Яхшы, бүләгең өчен бик зур рәхмәт. Мондый бүләк белән без инде алла бирсә тапшыру беткәч тә бөтен коллектив белән утырып чәй эчәрбез. Обязательно. Чәкчәгең өчен, бүләгең өчен бик зур рәхмәт. Әйдә инде тапшыруны башлап җибәрик. Һәрбер тапшыру башында мин һәр кунакка да кагыйдәне аңлатып узам. Тамырга искәртәм. Димәк, кагыйдә болайрак. Безнең телевизион тамашачылар берәр төрле рецепт юллыйлар. Ә ул рецептны мин сиңа тәкъдим итәчәкмен һәм син шул рецепт буенча шул ризыкны әзерләргә тиеш булачаксың. Әгәр дә син әзерләгән ризык нәкъ шулай фотографиядагы кебек килеп чыкса, тамашачыныкы кебек. Безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге таба синеке булачак. Әгәр дә юк икән, ниндидер анда җитешсез ягы, бәлкем җитешсез түгел, ә тышкы кыяфәте алай ук килеп чыкмаса, бу таба Китә шул рецептны юллаучыга. Ярар, соң алай булгач, Син тырышырбыз. Ризамы? Сиңа тырышырга туры Риза. киләчәк. Э, Кем сиңа каршы бүген көрәшә икән, әйдә әле игътибар экранга. Гыйльманова Фәнүзә Фәрит кызы Сабада укытучы булып эшли. Өч баласы бар. Иң яраткан ризык ул спагетти. Гаиләбез белән төрле рецептлар ярдәмендә токмач әзерләргә яратабыз, диде безгә Фәнүзә ханым. Креветка, балык, кысла кебек ризыкларны да рационда еш кулланабыз, чөнки алар бик файдалы һәм тәмле, диде ул. Э, Шулай иттереп, Фирүзә, сиңа каршы бүген катнаша Фәнүзә. Фәнүзә ханым э, Сабадан. Минем уйлавымча, моннан да җайлырак, гадирәк рецепт була алмый. Э, күрәсең нәрсә икәнен, мин күптән түгел генә э, Италиядә булган идем, аны бөтенесе анда Италиядә паста дип йөртәләр. Бездә токмач инде ул, макарон. Менә паста һәм Бу нәрсә? Креветкалар. Э, креветканың э, тәрҗемәсе бар, ул да булса диңгез кысласы. Менә шулай. Э, нәрсә күрәсең тагын өстендә? Сыр бар. Әйе, һәм Яшеллекләр инде әлбәттә. Булды, тагын берәр нәрсә күрәсеңме? Бүтән башка әйбер күрмим. Минем уйлавымча, бу рецептны син түгел, мин дә рәхәтләнеп әзерли алам. Син инде бигрәк. Апа, каян белдегез креветкаларны? Мин вообще Не перевариваю. Чынлапмы? Аның каравы мин Куркам минем даже, ашказаны бик рәхмәт. переваривает. Син пешереп кенә бир, яме безнең коллективта бик Тырышабыз переваривает инде. аны. Әйе. Ну, болай мин тормышта аның ише әйберләрне диңгез ризыкларыннан читтә торам. Нигә? Яратмыйм. Мин даже Кит. куркам. Ә бәлкем Әйе. синең ашап караганың юктыр. Ашыйсым да килми менә. Ярар. Э, Бик кызык булды әле бу. Э, Димәк, э, бүген Ну, сиңа Фәнүзә, ашатам. Фәнүзә ханым рецепты буенча Фирүзә үзе яратмаган диңгез кыслаларын әзерләргә, пешерергә мәҗбүр булачак. Нәрсә килеп чыкканын алдагы минутларда күрерсез. Шулай иттереп, Фирүзә, син сораган бөтен әйберләр дә бар. Менә рәсемдәге фотодагы токмач, креветка, диңгез кысласы. Ярар, креветка дисәң, сиңа җайлыракмы? Креветка дип Әйе, әйтү. булсын, Әйе, креветка булсын, конечно, әмем. да. Сыр, или хәтта сарымсак та бар. Сөт өсте. Таба, кәштрүл. Болар инде сиңа бүген ярдәм итәчәк. Ә ничек ярдәм итәчәк? Монда син нәрсәдер кыздырачаксың, монда син нәрсәдер пешерәчәксең. Ә болар барысы да безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлы җәмгыятеннән әлеге табалар да, кәштрүлләр дә. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлылык өчен әлеге шәп заманча савыт-сабаны сез, дуслар, интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Шулай ук фирменный кибетләре дә бар. Кукмарада бар. Калынмы? Әйе, калын, әйбәт. Бар шулай ук Казанда. Казанда Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан бер кибете. Э, икенче кибетләре Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Һәм әле күптән түгел генә Мусин урамы 23Б адресы буенча урнашкан кибеттә менә шул табалар, кәчтрүлләр, казаннар, нәрсә генә юк, бөтен төрле товарны килеп алып китә аласыз. Шәп икән. Әйе, шәп. Сиңа да Шәп киңәш итәм. Син бит Казанда яшисең. Менә барасың кибетләренә, Булаттан дип әйтәсең, яисә тәмле көрәш дип, Кибет әйме? ясыйлармы? Ташлама ясыйлар, әлбәттә, менә шул Мин Булаттан идем дип, әйме? Так. Аңлашылдымы? Монысы ашыл аңлашылгандыр. Аңлашылса, әйдә эшне башлыйбыз һәм э, нәрсәдән башлыйсың инде эшне? Менә шушы җанварлардандыр инде. Бик яраткан җанварлардан. Әйдә менә кабыгын э, монда аталасың. Җиңнәрне сызганып бисмилла дип башлыйк әле җәмәгать. Хәләл креветкалар була икән безнең бүген, Алла бирсә. Ну син өйрәт инде моны, мин тотканым юк бит, мин вообще куркам. А, тешли бит ул тешли, тешли бармакны. Ай, Кит инде. абай керәсең. Нишләп кошмар? Нәрсәсе бар инде, кызык бит ул Ну, нәрсә. әйтәм, я не, не могу, не перевариваю мондый. Чынмы? әйберләрне, да. Кара, мин сиңа чистартып биргән өчен, әгәр дә син табаны тотсаң, капкачы минеке була. Беләсеңме бу турыда? Шулай булыр инде, ярар. Юк, чынлап әйтәм. Миңа бит сиңа булышырга ярамый, булышсам, Булышырга яртысы ярамыймы минеке. сиңа? Юк, юк. Менә бир, менә монысы. Сиңа бит бәрәңгеләрде әрчеп бирәләр булыр. Ансы элегрәк иде. Шаяртам. Менә аңлашылдымы Ну, сиңа? башын өзәсе дә. Башын өзәсе. Мин уйлаганым син нитәсең дип кыланасың аны. Чынлап. Кыланмыйча Тартасың булмый килмичә. хәзер. Менә менә бик җайлы бит ул, бик җайлы. Дуслар, сез дә менә шул башын баса иң беренче өзәсез. Ну, менә беренче тапкыр булат менә. Кара башын өздең. Мгм, Беренче тапкыр. Аннан соң менә бу җире аның үзе алына, менә кара тартып чыгарасың. Шулаймыни? Күрдеңме? Менә шундый берләр калырга тиеш. Менә шундый берләрне мин Болай берсен яратам. өзәсеңме? А? Болай берсен өзәсеңме? Юк, менә аяклары калмасын да, аяклары. Аяклары калмасын. Беренче тапкыр күрәм гомеремдә. Беренче тапкыр күрәм безнең монда килгән кунаклардан э, Әле креветканы туры чистарта нәрсәләр белмәүче. чыкты. О, ансы беләсеңме нәрсә? Юк. Беләсем дә килми. Кара әле. Ярар, Ладно. э, традицион алайса нинди ризык ашатасың син гаиләдәгеләр? Мин инде беләм, син кияүдә икәнеңне. Кстати, әйтергә узам да. Бер кызыклы факт. Сиңа каршы көрәшүче Фәнүзә ханымның бит өч баласы бар. Менә уртак якларыбыз бар икән Фәнүзә апа белән. Мгм. Синең дә өч. Әйе, минем дә өч балам бар, Аллага шөкер, бер малай, ике кыз. Кечкенәсенә менә 3 яшь тулды, бакчага йөрибез. И уртанчы кызым белән инде ул спортсменка, ул спорт белән шөгыльләнә, аны йөртәм. Синең клибыңда да ул иде. Әйе, балакаем. Аңлавымча. Шул спорт белән инде җенләнә. Спорт белән яра җенләнә дисең дә, ә Илһамлана дип А, а, әйтик. Юк, аңладым, аңладым. Әйе. Ә укуга вакыты каламы? Укуга да вакыты кала, менә балакаемның алай ул хәтле теге буш вакыты да юк. Кайтабыз, Планшеты дәрес да юк. әзерлибез, бар. Аларын бирәбез инде ял көннәрендә. И менә 9-га хәтле инде ул 9-да гына кайта өйгә. Арып талып, телен асындырып. Әйе. Ә иеше кайчан әзерлисең ул 9-да Иеше кайткач? мәктәптән кайткач, менә сәгать 5-кә хәтле яки 6-га хәтле анда төрлечә булырга мөмкин вакыт буенча, шул вакытта өлгерә инде сабыркаем, әйе, нишлисең инде. Бигрәк авыр Ошый бит үзенә. Ә, үзенә ошый. Үзенә Э, ошый. Кемнедер бит мәҗбүриләп Ул йөртәләр. Юк, аның менә менә укуга караганда да менә шул спорт белән ул илһамланып кайта, сөйли миңа, менә бүген шуны эшләдек, тегене эшләдек. У меня получилось, не получилось. Менә. Алай алай булгач әйбәт. Үзебез дә аптырыйбыз инде Булат, каян килеп Алайса шундый булачак спортсменка булды Олимпия микән? чемпионы үстерәсез инде сез. Ходай насыйп итсә. Ходай насыйп итсен. Әйе. Инде Олимпиадага барасы булса, безгә дә билетлар табып бирәсезләр, әйеме? Шул чыгышка дип әйтик. Мин дә әйтермен, менә мин бит кайчан Мин дөрес чистартамын, Булат, кара әле. Менә шомарып киттем бугай. Әйбәт, әйбәт. Шәп-шәрә Менә калды. шулай башта куркынычма. Шәрә калгач әйбәт Шәрә инде. калды. Башы иң мөһим башын ал, я менә башын. Ой. Ну, матур бит инде алар, шундый матур алар. Әле. Алар бит Әле җанлы. Алар бит тешләшәләр, кайсы берләренең тешләре бар, беләсеңме син? Мәңге уйламаган идем, конечно, шушы әйберне гомеремдә тотармын дип. Тотарга туры килдеме? Тәмле көрәшкә килеп. Тәмле көрәштә тоттыралар ул шулай. Тоттыралар икән. Әйе. Да. Менә Син бит итен калдырмадың бит, мин ничек ашарга тиеш? Ярар, калмаса. Ошамаса, алып ат. Можно, да? Можно, бик бәләкәйрәк булса. Әйе. Ярар, крупныйрагын итәрмен, чистартырмын. Мин эрерәк итне яратам. Ярар, балалар дин, ярар, бер кызны аңладык. Э, төпчек кызны аңладык, шулай бит? Бакчага йөри башлады. Төпчек кызга инде килгәндә ул чудо. Ни өчен? Ни өчен менә җырларга биергә яратудан тыш, әйбәт, ул менә шигырь сөйли. Ул ятлаган шигырьне сөйләми, ул үзеннән үзе уйлап чыгарып сөйли. Һәм, ну, а һәм һәр вакытта бармы соң аның бу шигырьнең? Булганда була инде, булмаганда юк. Ну, уйлап чыгарып һәм менә шундый шаккаткыч инде. Шаккатасың. Кара әле, э, киңәш итәм, хәзер бит шундый замана, э, балалар өчен шигырьләр кирәк. Әйе шул. Язып барыгыз да, рифмалаштырыгыз да, берәр кешегә биреп китап чыгарыгыз. Мин менә балалар җырлары да язам бит. Минем балалар минем җырларны җырлыйлар. Менә улым, мин бит татар малае дигән җырны җырлый. Конкурста. Ул хәзер э, җырламый инде, но бәләкәйрәк чакта җырлый. Җырлады. Без аның белән инде конкурсларда гран-при. Бу иң олысы малай. Иң олысы малай, аңа хәзер 13 яшь. А, үсеп беткән. Ә, кызым хәзер инде аның теге э, үсмер чоры. Әйе, мин инде этот бросил карьеру певца. Шулай дидеме? Кайтып бер. Мама, зачем я бросил карьеру? Юк, алай димәде инде. Просто аны просто аныкы түгел. Вот. А, нәрсә аныкы? Ярар, малай нәрсә белән шөгыльләнә? Спорт, йөзә ул минем, йөзүче. Нигә бөтен спортсмен? Әй, әйтмә дә каян. Ни иреңдә спортсмен әллә? Каян спортка шулхәтле тартылды? Үзебез дә аптырыйбыз, әйтәм бит инде, каян чыккан бу балалар? Спорт белән мавыгалар. Яра хәерлесе булсын. Яра. Әйе. Шулай иттереп, дуслар, 2 э, сәгать узганнан соң без диңгез кысталарын, ягъни креветкаларны чистартып бетердек. Моны болай да ашарга була. Чип-чиста булган. Моны болай да ашап була. Бик молодец. Матур икән. Бик матур икән. Аның кыяфәтләре матур икән. Исе беләсезме, э, нинеке кебек? Крабовый палочки бар бит әле? Кибеттә пешерәләр. Ләкин анда краб юк ди. Менә шуны хәтерләтә. Ярар. Монысы булды. Хәзер нишлибез? Кыздырабызмы берәр нәрсә? Хәзер сарымсакны турыйбыз. О, сөрүш инде ул сарымсак. Вак-вак иттереп. Һәм кыздырабыз. Ярар. Әйдә. Шушы Кукмара табасында бит. Менә син дөрес әйттең. Кукмара. Кукмарамы или Кукмарамы? Һәр искә алган саен менә безнең тапшыруда, әйме? 1% ташлама бирелә сиңа. Автомат. Әле җырын да җырлап бирсәң. Җыры да бармы? Ә, ансы әлбәттә без инде. Ярар, әйдә. Бәләкәй чакта җырлаган җырлар бит ул. Эх, Кукмара, Кукмара, ерагаймасын ара, сагынырсың, саргаерсың, читләргә китеп кара, дип җырлый идек без бәләкәй чакта. 6% ташламам бар инде. Ого. Бер 30-га тырышыр инде, әйдә. Ярар, әйдә, балаларны сөйләштек. Малайың да, кызың да үзең турында сөйләшик хәзер. Менә аңлавымча, э, декреттан инде чыккач, син тулаем иҗатка чумарга булдың. Шулаймы? Әйе, шулай. Менә бу юлдашың булыйм исемле җырымны мин инде аны өченче кызымны көткәндә язган идем. Әйе. Авторы синмени? Әлбәттә инде, Булат. Мин җырларымны үзем язам, көен дә, сүзләрен дә. Һәм бу җырым минем бала көтү шатлыгыннан, шундый гаилә бәхете белән бер сулышта язылды. Һәм инде без моңа күп уйламыйча инде клибын да булдырырга Төшерергә булдыгыз. Әйе, ни өчен дигәндә, чөнки инде Чөнки инде TMTV Production менә дигән клиплар төшерә. Әйе, ансы да шулай, һәм дә ки гаилә, мәхәббәт темасы, балалар, бу бит инде тормышчан темалар. Шуңа күрә мәңгелек темалар бу, әйе. Шулай итеп без аның клибын төшердек. Клипта инде синең кызың уйный. Командасы белән, әйе, минем кызым Сәйдәм уйный. Малаең анда, малай, малаем юк, малаем ул укый, бик каты лицей-интернатта, ул анда торып укый. Булды, сарымсак әзер. Егет анда. Һәм ул егет, матур егет, ул минем ирем. Та-дам! Илшат башка егетләргә уйнарга рөхсәт итмәдеме әллә? Итмәде. Ай, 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 көнләшәм әллә бераз? Бар инде. Ничек көнләшмисең инде? Димәк, ярата инде. Ярата инде. Безнең мәхәббәт инде шундый бик каты. Әйдә кыздырабызмы? Әйдә кыздыр, монда бит. Чыжламаган бит маең. Чыжлап башла маеңны, куш. Син беләсеңме, сарымсакны бик каты чыжлатырга. Бик каты итмибез аны. Мәс идем мин. Әйдә, менә син чыжлат. Ярар. Шуның хәтле уңган хуҗабикә булгач. Кеше табасын белеп булмый бит. Мара табасын бөтенләй белергә кирәк дип уйланам. Тавышы чыкты. Так. Болгаткыч шушымы? Болгаткыч шушы. Ярар. Ярамга алып кирәкми. Ирең үзен йолдыз итеп хис итә башладымы соң инде? Бераз үзгәрдеме Юк үзен инде, тотышы? ул минем Ой, бик кара әле. оялчан. Клипта да оялып кына төште. Автограф сорадылар дип әйтмәдем, берәр тапкыр кайтып. Но зато аңа, конечно, комплиментлар килде бик күп. Яхшы уйнадың. Шундый, әйе, нинди җегет ул дип. Туганнардан килдеме соң, белмәгән кешеләрдәнме? Туганнардан да, белмәгән кешеләрдән дә. Иремнең туганнарыннан бик күп комплиментлар килде. Юк, алай теге дуслардан, танышлардан булды, җитте. Күп кирәкми моңа. Ни көя башлады. Ага. Көйми инде кызара башлады менә. Нык кыздырырга кирәк. Җитте, әйе, җитәр дип уйлыйм. Ни өчен без моны эшлибез, дуслар? Бу безнең Бу безнең Соус соуска китәчәк. Соус булачак. Соус булачак, әйе. Соус булачак, менә бу креветкалар белән. Я безне тагын менә бераз гына төсе килсен, матурлансын. Менә чөнки беләсең, сарымсак кызгач, аның аерым бер шундый тәмле тәм Катып чыга. китмәсен инде. Ә безгә сарымсакны алабыз, янә кирәк түгел. Так. Менә мин сиңа тарелка алып Әй, бирәм. рәхмәт инде булышып торасың, Булат. Шул хәтле менә өйдә дә Җиңел шулай инде, булыш, булышучылар булганда рәхәт бит ул. Шулай булышамысың, Әйе, Илшатым? Әлбәттә. Нәрсә Минем эшли? бит- Менә гомумән, юк, безгә килә кайбер ир-атлар, егетләр. Бөтенләй пешерә белмиләр. Юк, минем Я әйтәр, уңган. безне хатыныбыз кертми, диләр. Мин бик рәхәтләнеп кертәм, аеруча ял көннәрендә. Менә минем бер көн ял, ягъни мине кухняга кертмиләр. Минем ирләрем дип әйтик инде, ирем белән улым. Ала улым. Әйе, алар үзләре ашарга пешерәләр, үзләре юалар тарих, Әй, үзләре ашарга пешерә һәм үзләре утырып ашлар, миңа калдырмыйлар Юк, мине дигән шулай кебек. ял иттерәләр, шуның өчен бик зур рәхмәт аларга. Вот. Ну, моны хәтле матур сүзләр әйткәч, 8 мартка көтәсең инде син хәзер. Шәп, бүләк. 23 февраль, Безгә нәрсә бүләк 8 итәсең? Менә 23 февраль Ватан саклаучылар көне. Син ир егетләрең, ә? Сез кызлар белән бергә әзерлисеңме нәрсәдер? Сез син аерым гына барып нәрсәләр сатып аласыңмы? Ну, безнең традицион, без кызлар белән бергәләшеп, шундый матур өстәл әзерлибез. 23 февраль көне сез әзерлисез. Әйе, әлбәттә. Ул табында чәкчәктән тыш нәрсә була? Ул табында безнең Нәрсә генә юк. рулетлар бар. Кызган-мызган тәмлешкәләр бар. Ирләрегез нәрсә ярата менә? Ит. Ирләр ит ярата инде, нәрсә яратсыннар. Әйе, бәлеш пешерәм. Мантый, өчпочмак бөтенесенә түгел инде, кайчан ничек. Әйе, бер елны Шулай мантый, таба бер ашы, елны таба ашы, әйе. Бәйрәм бит инде барыбер. Ирләрнең Шулай. күңелләрен шулай күрәбез, әйе. Ирләргә нәрсә кирәк? Тәмле ашарга кирәк, шулай бит. Ә 8 мартта алар О, 8 алар март кереп китә инде мин инде. Так, кызлар, без үзебез. Иртә без шулай башлана, завтракны әзерлиләр, табынны уяталар. Әле иң Романтик. баштан ук әйтергә кирәк, әйе. Чәчәк белән инде. Чәчәк белән уята мине ирем. Дорогая, бәйрәм белән сине. Русча әйтәмени, дорогая дип? Ну, Кадерле. по-разному төрлечә инде. My darling. Әйе. My life. Oh, my life, you're my life. Аннары соң безнең Open your eyes. бәйрәм башланып китә инде шулай. Булдымы? Бик матур сөйләдең шуны хәтле. Әйдә, башлап пешерәбез инде. Әйдә, әйдә, сал диген, мин көтәм бит шул кысаларны. Мин читкәрәк китим әле, әме? Ник куркасыңмыни? Чәчәргә мөмкин. Мин алай кеше ашамыйм. Юк, мин кешедән түгел, мин майдан куркам бераз. Юк, монда чыжларлык нормально же. Ох, инде. Фирүзә беренче тапкыр гомерендә гомумән менә бу креветкалар белән эш итә икән. Бу тәмле Белмим, көрәш ничек үтерде. Синең ирең яшәгән әлеге креветкаларсыз. Не, аны бит инде любой Мәҗбүр җиргә булган барып инде. ашарга була. Не обязательно өйдә пешерергә. Шулай бит. Ничек качып кына ашыйдыр инде хәзер. Бер кая барып. Хатын креветка ашамый минем. Сарымсак салабызмы? Юк, кирәк түгел, булган бит инде. Менә моны Бармак Әз куйды генә. булат. Кыздырып алабыз, Әйе, әй бит? Ул озак кызмый. Ул бик тиз А, Бер-ике әзерләнә. минут, наверное, да? 2 минутта җитә хәтта. 2 минут җитә. Кызурак Ике минут. кирәкмиме мая? Кызурак калдым бит. Хәзер монда нәрсә эшлисе калды, Фирүзә? Минем уйлавымча барыбер бераз гына тоз салырга кирәк булыр. Әйдә, дидем. салыйк әле. Бераз гына шулай да. тоз салабыз да. Бераз гына. Һәм менә бу сөт өстен, менә бу каймакны, менә үзең, үзең. Мин кысылмыйм. Бу үзе дә бит инде Килмәде. шундый нирәк. Нирәк. Тозлырак булса яхшырак була. Тозлырак, әйе, шулаймы? Ну, давай тогда тагын бераз җитәр. Ярар. Һәм сөт өстен саласың да бетте китте вәссәлам. Әйдә, салган инде ул. Шулай итеп, матур итеп салабыз. Менә дигән соус булачак. Ох, Ай-яй-яй. Төсләре матур, әйме? Искиткеч. Искитмәле. Һәм әйдә Бераз без моны сикертеп алабыздыр, әйме? Сикертеп алабыз, хавыз Сикертеп сикереп алыйк, алачак. Күрәсең, кайнар. Торсын да шулай гына. Хәзер инде токмачны пешерәбез дә. Менә токмачны беләсеңме, э, без башта уйлаган идек, сиңа үзеңә токмач бастырып торырга дип. Чөнки чынлап та менә иң тәмле Баса беләсеңме? Иң тәмле токмачлар алар. Булат, син нәрсә инде? Кулдан басылган токмачлар икән. Ну, моңа кулдан баскан токмач килешмидер дип уйлыйм мин. Менә аның өчен без сиңа хәтта тәкъдим итмәкче идек бүгенге чыгарылышыбызның спонсоры булган Государев амбар оннарын менә шуннан. Казанская мельница оешмасы тарафыннан чыгарылучы әлеге э, югары сортлы Государев амбар чынлап та бик тәмле он. Дөресрәге, менә Казан, э, Казан гына түгел, хәтта Татарстан территориясендә, әйме, 80% җитештерелүче барлык икмәк ризыклары, беләсең килсә, менә бу оннан пешерелә икән. Кит аннан. Әйе, чын факт на шул факт. Әгәр дә бик яхшы Эшеңне башкарсаң бүген 2 килолы бер онны телевизион тамашачыбызга да җибәрегез. Сиңа каршы көрәшүче Фәнүзәгә. Дуслар, безнең инде соус әзер. Әзер. Бер никадәр рекламадан соң без сезгә күрсәтәбез ничек менә бу токмачны пешерергә кирәклеген. Аны күрсәтер сезгә Фирүзә. Ә хәзергә әйдәгез барыбыз да бергәләшеп Татмус ТВ телеканалында бик тәмле реклама. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта бүген автор башкаручы, үзе җырлар язучы. Дөресрәге, текстын да, көен дә үзе иҗат итеп, аранжировкасын да үзе ясап. Юк, анысын әле өйрәнмәдем әле. Өйрәнсә менә универсаль буласың. Э, башкаручы, җырлаучы, язучы э, Фирүзә Хафизова. Фирүзә, 25 февраль. Син армия сафларында хезмәт итмәдең. Мин дә. Ләкин бәйрәмне үткәрәбез, бәйрәм итәбез. Һәм шул уңайдан сиңа махсус рубрика әзерләдек. Беләсең микән син менә армиягә кагылышлы теге яисә бу терминнарны, сорауларга җавапларны хәзер синең белән тикшереп карарбыз. Борчылма, мин сорау бирәм, һәрбер сорауга өч вариант җавап та бар. Яшьлекме? Сиңа дөресен сайлап алырга гына кирәк. Үзеңнең эчке тоемлау хисенә таянып. Ягъни Интуиция. Интуиция бармы синдә гомумән? Нык. А? Нык бар. Ә нәрсә ул интуиция менә синеңчә? Сиземләү. Сиземләү. Эчке сиземләү. Менә эчке сиземләү булгач, ни өчен хатын-кызлар ир-атларга шуңа күп сорау бирәләр? Менә шуны сорыйсым килә синнән. Жюри. Жюри. Ярар, югалып калмады, җавап тапты. Жюри. Котыртыр өчен сезне ди. Әйе. Ярар, киттек. Бер ротада ничә армеец була? Ротада. Рота подъем! Ничкән бар, менә тыңла. 18-дән 200-гә кадәр 20-дән азрак, бу икенче варианты. Өченче вариант. Төгәл 100 кеше менә. 100 кеше рота. Әйдә әле. 20-дән азрак. 20-дән азрак булырга тиеш дип уйлыйсың, димә? Минем уйлавымча, 20-дән азрак ул взвод буладыр. Ну, менә бутаган менә. Рота, рота, юри генә бутадым дигән. Юри генә Рота ул зуррак, 18-дән 200-гә кадәр. Кызык мәгълүматлар. Әйе, бик яхшы менә. Файдалы икән бит әле сезнең Кирәкле. тәмле көрәш тапшыруы. Ә кем белә? Әйме? Ә бәлкем иртәгә Шулай. армия сафларына чакырырлар. Синең бит улың үсеп килә. Белеп торсаң зыян итмәс. Алдагы сорау. Шул бик файдалы, бик кирәкле, бигрәк тә ирләр өчен. Армиядә сапоги эченнән нәрсә кияләр? Бәлкем байда белерсең, вариантсыз гына. А? Бардыр инде кия торган әйберләре. Портянки А варианты, Б варианты йон носки, С варианты. Бер нәрсә кимиләр, нәрсәгә ул? Солдатларга Нәрсәдер гомумән кию анда. Портянка. Портянка нәрсә икән беләсеңме? Юк. Ә? Юк. Күргән юк. Ул шундый махсус материалдан. Әйе. Менә шундый материал кисәге ул. Аны урыйлар аякка. Киеп куялар. Син шуны киеп йөргән дип Дөрес уйлыйсыңмы? бит инде. Ә? Җылы булсын өчендер. Ә бәлкем хәзерге вакытта йон носки кияләрдер. Юктыр, ансыз. Молодец, дөрес җавап Чынлапмы? портянки. Әйе, әлбәттә инде. Белдем, портянканы белгәч, монда Булган башка инде. вариант юк инде. Полковникның ничә йолдызы бар? Бер йолдызы, беренче вариант. Икенче варианты өчәү. Өченче вариант. Аның бөтенләй йолдызы юк. Аның кебек полоскалар гына шундый. Бардыр инде, ул бит инде бар дәрәҗә. Полковник инде. Бардыр әйбәт. Син йолдызсыз йөрсең. Өчәүдер. Молодец, өчәү. Дөрес җавап өчәү. Ой, рәхмәт яугыры. Тагын ике генә сорау калды. Кызык. Э, Дневальный. була башлады. Дневальный кем? Нәрсең өйдәгездә бармы дневальный? Нәрсәсе ул? А? Әйтик, э, так, бүген син дневальный. Иртәгә син дневальный менә өч бала. Дежурка бу что ли? А? Дежурка бу Мин әйтмәдем. Дневальный ул кем? А вариант. Ул майор. Икенче исеме шулай. Майорларга дневальный дип эндәшәләр. Икенче вариант. Дежур. Һәм өченче варианты идән юучы. Ага. Дневальный тамыры нәрсә менә дневальный? Ну, дежур кебегрәк кешедер инде. Дневальный тамыры День. День, молодец! Шулай булгач, Дежур. молодец! Тагын бер кат әйтәм. Менә көне буе дежур торучы кеше инде ул. Дневальный. Алай икән. Әйе, син. Өйгә кайткач Син кайт та. әйтермен әле бүген. Бүген син дневальный Так, бүген син буласың. дневальный буласың. Әйе, улыңнан башла инде. Иреңнән башласаң да була. Так, син бүген савыт-сабалар буенча син конкрет әйт. Әйе, Дневальный. савыт-сабалар буенча дневальный. Савыт-саба җыю синдә, синдә, синдә. Яра, киттек тагын бер сорау. Корабльдә ашарга пешерүче нинди исем йөртә? Җавапларын. Ә, беләсеңме? Ну, синең бар бит анда. Э, А варианты. Кук. Б варианты. Как. С варианты. Кок. Кок. Молодец! Кок дип йөртелә. Кок. Пешекче. Э, Корабльдә, корабльдә, е, әгәр дә э, улыңны армиягә алсалар, морская пехотага китсә, гомумән, флотка китсә, син беләсеңме, э, флотта солдатлар юк. Бар әле бер видик теге башын җиләргә салып торган була монда. Анда бар мин берсендә әйткәнем шулай иттереп, берсенә. Э, солдат дип. Мин солдат түгел, мин моряк диде шулай. Безнең бер җырчы бар. Ярар, исемдә тормыйбыз бүген. Э, Беттеме Тартып әллә? сузып, Беттемени? 5 с минусом куярга мөмкин хәтта. О, Укытучы буларак. Яме? бишлесе булгач инде аның Булган, булган, минусы әйе, не минусы. имеет значения дип әйтә Әйе. әбекәй. Булды, булды. Иң мөһиме бишлесе бар. Инде бүген син пешергән ризыкка да бишле куярдай булсын. Шуңа күрә без нәрсә калды? Менә бу Токмач калды. токмачны пешереп алабыз. Пешерәбез. Аны беләсең, туктат һәм кайнап чыга ул инде, кайнап чыксын. Син Кайнаган тоз соң- башта саласыңмы? Мин тозны Аннан соң кайнап чыккач салам. Кайнап чыккач, Әйе. ә ни өчен шулай? Мин шулай укыдым бер җирдә. Кайда укыдың син Менә аны? интернетта инде. Без бит Ә интернетта бөтен нәрсәгә кулинария ышанасыңмы син буенча бит инде барыбер беләсе килә кайбер нюансларны. Бәрәңгене пешергәндә дә менә кайнап чыккач салырга кирәк икән тозны. Шуңа күрә мин Лайфхак. шуңа күрә мин шулай әйтермен инде бүген. Шулай шулай, менә кайнады инде, менә кайнады. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ай-яй, молодец, менә шулай. Берәү, икәү. Ә синең гаиләңдә күбрәк нәрсә ашыйлар? Нинди ризык? Үзең гомумән нинди ризык пешерергә яратасың? Ну, син бик яхшы килеп чыга. Мин э, ни? Синең бик яхшы килеп чыга торган ризыгың менә. Фирменный блюдо. Фирүзәдән. Котлет, Котлет яхшы. Ә иң тиз пешерә торган ризыгың нәрсә? Отбивные, бик тиз пешерә торган ризык гуляш. Гуляш? Әйе, гуляшны ишеткән бармы? Ну, тавыкныкы бит тиз А, пешә. тавык. Тавыкныкы мин тавыкны иткә санамыйм гомумән, беләсеңме? Тавык ул деликатес. Бар бит әле мунча Тавык, ташының Тавык. мәзәкләре. Тавык әле ул. Алар исән, бар әле алар. Әле алар һаман да бар. Так. Вот, кайнап чыкканмы әле? Җитәме? Әле җитә безгә шуның кадәр. Барысын кирәк Җитәме түгел. дә башка Җитә. сыймый да эченә. Тоз. Кайнап чыксын. Э, Инде сөйләшеп алыйк без синең белән бер зур бер чара, зур бер тамаша хакында. Ул да булса 23 март көнне Пирамида күңел ачу үзәгендә кичке сәгать 5-тә булачак. ТМТВ премияләрен тапшыру тантанасы турында. Мин беләм син номинантлар арасында икәнеңне. Дөрес сүздер бит бу. Дөрес, Аллага шөкер, менә шулай иҗатымны күреп, чакырганнары өчен әйе, ул менә автор кеше өчен бит инде бик зур шатлык. Җырчы өчен бер шатлык булса, ә ул җырны үзең язган кешегә ул икеләтә шатлык. Шуңа күрә мин менә шундый рәхәт хисләр кичерәм хәзер, бик каты әзерләнәм инде, образлар уйлыйм, күлмәкләр тектерәм. Һәм көтәм, рәхмәт. Ә син э, башка елларны күзәтеп барадыр инде ул? ТМТВ премиясен тапшыру тантанасын. Бар инде, әлбәттә. Туры ничек инде. эфирдан, э, Әйе, концерттан Татар килеп җырларын караган бар карыйм инде. һәрвакытта. Юк, үзем булганым юк иде менә. Чөнки Әйе. бөтенлектә баланы калдырырга кеше булмаган. Ә хәзер инде баласы Шуңа күрә үскән. туры эфирдан гына карадык. Ярар. Дуслар, сез дә шулай итеп эшли аласыз. Э, Иң яхшысы миңа калса, иң яхшысы үз күзләрең белән Килеп күрү. Шулай бит. Сәхнәдән. 100 тапкыр ишеткәнче бер кат күрүең яхшырак. Менә. Без сиңа уңышлар теләп калабыз. Чынлап та әлеге премияне син инде ал. Һәм минем уйлавымча, синең чыгышың да кызык булачак анда, әйме? Башта үзең җырлыйсың, мәсәлән, күз алдына китерәм мин. Ә хәзер бу җырның авторын да сәхнәгә чакырабыз. Бер күрсәм, Фирүзә, шулай итеп. Күрсәтә торган кирәк. Мин инде ул, дуслар. Ә шулай тексты да, сүзе дә минеке. Шулаймы? Шулай. Ә мин шулай булгач, мин Рауда да торам. Әйе, син бит Инстаграмда язгансың, мин Рауның члены. Члены дип язгансың, әйе. Әгъзасы. Әгъзасы сиңа аннан килә, конечно. Киләме? Тама. Ә, тама гына. Тама. Килә, ул түгел инде. Нидән тора инде? Күпме чыга халыкка җырыңмы, шунда әсәреңме, шуннан тора. Алар тикшереп баралар барысын да. Баралардыр инде, тама бит. Акмаса да тама бит. Яра, яра. Шулай булгач, дуслар, инде кабатлап әйтәм, 23 март кичке сәгать 5 Пирамида күңел ачу үзәге традицион дип әйтәбез. Традицион урыны да, традицион вакыты да һәр елның менә яз аенда шундый бер татар эстрадасына тагын бер нәтиҗә ясала. Эстрадага, ягъни инде телеканал үзенең эфирында баручы җырларга, клипларга, концертларга менә шундый бер нәтиҗә ясап куя. Күрмичә калма. Я. Италиядә каты пешеп чыкмаган, ну, әйтик, катырак булган спагетти дип әйтәләр инде андаймы? Макарон дип әйткән сүз бөтенләй юк, амма анда юк. Аль денте диләр. Аль денте, денте. На зубок. Италиядә булган юк. Я, анда бездә дә шулай эшлиләр, бездә эшләргә тырышалар шулай. Әнә мин сиңа куйдым әле ачыгын тегенде әйбер. Тегенде әйбер дип атала ул. Моның исеме юкмыни? Юк, моның исеме тегенде әйбер. Менә бу тегенде әйбер белән. Шулай инде бер шәрләп алам, что ли? Юк, син башта белмим. Пробуй әнә, әнә сән иске. Пробуй ясап кара. Әлбәттә. Да шулай барысы да. Әгәр дә бераз. Мин, конечно, йомшарганчы пешерәм. Макароннарны. Йомшарып беткәнче. Юк, пешмәгән әле, күрәсеңме, вообще. Менә, торсын әле. Кай әле, кай әле? Кай әле? Так. Каты әле, каты булар. Кеше аңламас. Каты бит бу. Пешмәгән дияр, шуңа әйтәм бит әле, пешмәгән. Салганыңмы? Салдым. Тузы җиңелрәк. Юкты. Тузы җиңелрәк. Бирә кашык кабып карыйм. Әнә монысын кабып. Ярар, әйдә. Бераз гына тагын пешсен дә, без инде күчик синең иҗатыңа хәзер. Юкмыни тузы? Салам. Бар, бар, җитә барысы да. Фирүзә, борчылма. Я. 23 март аңлашылды. Ышанабыз алырсың дип премияне. Аннан соң, гомумән, синең максат бу елга 2019 елга менә. Декабрьгә кадәр син нәрсә эшләп өлгерергә тиеш? Мәсәлән, 3 клип, 10 җыр яздырырга. Татарстан буенча гастроль. Яисә инде солянкада катнашырга. Әле үзең андый план төзеп куйдыңмы? Ну, планнарны инде мин яңа елда ук төзеп куям. Менә яңа ел җитә, мин үткән Яңа елны 31-ме, бересеме? 31-нә хәтле. Анализлап, киләсе елларга уже мин планнар кора башлыйм. Нәрсә эшләргә кирәк? Нәрсә эшли алам мин? Әле бит әле ул синең теләкләрең белән генә булмый. Мөмкинлек дигән әйбер дә бар. Мөмкинлек дигән әйбер дә бар. Шуңа күрә бу елымны инде мин тулысынча шул иҗатта кайнармын дип уйлыйм. Клиплар, концертлар, иҗат кичәләрем булыр дип ышанып калам. Ә үзеңнең инде коллективында булдыру бардыр планда? Ансы да бар, әйе, юк түгел, андый теләк бар шулай ук. Продюсерың бар икән инде. Илшат. Әллә нәрсәләр беләсең син, ә мин белмәгәннәрне дә. Безнең менә бу токмач, вермишель, спагетти, макарон. Әзер. Әйдә, бушлатсыз гына. Бир теге әйбереңне. Ничек атадың әле син моны? Теге әйбер. Теге әйбер. Син аны. Дөрес әйттем инде. Ә чөнки беләсеңме, моны Пешкән. Вот, хәзер нормально. Не нормально гына, бик әйбәт булган бу. Бик әйбәт булган, әйе. Үзебезчә булган. Зарак тотканбыз кебек. Тальяннарча түгел. Әйбәт, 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 әйбәт. Так. Суларын. Юк, суларын үтмәскә димә. Эләктереп ал син аны, син хәтта бераз урый алсаң була, урасаң да була шунда. Ат, матур, вот матур булды. Моны шулай кайнар килеш ашарга кирәк менә. Пешерделәр. Шалт. Бер душлаксыз юып тормадың. Чыгардың. Булды, булды, булды. Әйдә булды. Әйдә җитә. Так. Монысы булды. Өстенә соусын салабыз. Соусын әйдә бераз җылытып алабыз. Әйдә. Җылытып алсаң. Яхшырак була дип уйлыйм мин. Шулай кирәк. Син ул вакытта әйдә яшеллек. Укропны бераз гына. Анысын алып ат. Әйе. Так. Ничек турыйсың икән? Мин үземчә турыйм инде. Вагын гына, яме? Шулай гына әйтәм дә. Бик тәмле ризык булачак, дуслар, чөнки. О, исләре Һәм миңа тәмле. бик күп Миңа эләгәчәк, чөнки Фирүзә моны. ошый башлады бит әле бу. Яратмый. Бәлки эләкмәс Юк, тә юк, сиңа. юк, юк. Бу миңа гына эләгәчәк дип ышанам мин. Син яратмыйсың моны, ярат. Син Бу моны исе тәмле яратмыйсың. бит, ә? Булды. Булды. Бу җитә, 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 җитә. Җитә, җитә. Безгә хәзер кирәк булачак сыр тагын. Мә үзең, үзең. Җитәсенә сал, нәм шуны матур иттереп. Ага. Ох. Ай, нинди матурлык. Ә? Булдыра. Ага. Уртасына, уртасына сал. Уртасына булсын. Әйбәт булды. Менә күрдеңме инде җайлы Кукмара табасы. Шалт. Вообще шуып кына төшә, Шуып әйме? кына төшә. Шалт иттерде дә шуда төште. Һәм Шуып кына төште. Менә әзрәк тигезлисең килгән. кирәкми. Башта сырны уабыз. Әйдә сырны у башта. Өстенә генә уам, яме? Фәкать ашысы килә дуслар. Әйбәт. Әйбәт. Матур. Әйдә, вак кына чуркадан чыгара кирәк. Һәм беләсеңме, Йомшак сырларның кирәк катысын кирәк каты, әйе, каты сорты, бигрәк тә пармезан. Пармезан. Дөрес. Пармезан булса. Йомшак булгач менә шулай интә шул. Йомшак булса интегәсең бераз гына. Интегәсең, әйе. Ярар, без аның ниләрен генә алырбыз. Булды, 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 булды. Ни булды, булды. Так. Безнең ризык әзер була, әгәр дә без аны тагын бераз гына укроп та сибеп җибәрсәк. Әйдә сибәбез Һәм- укропны да. Һәм. О, Матурланды әй бит. матурланды, бик матур Яшеллек. булды. Матур. Һәм дуслар, мин дегустация ясарга инде әзер. Әйдә, Булат, ашап кара әле. Минем гомер эчендә беренче тапкыр пешергән әйберне. А, кайнар бит бу. Кайнар бит бу. Кайнар. Ә, ни өчен? Авызыңа яндыра күрмәм. Иттереп мин турыда әле борчылганнары юк, юк, Бик борчылам. Класс. Кызганыч бу бер генә порция, кызганыч башкалар өчен. Һәм бу порция миңа гына булачак. Шәп булган. Тәмле. Э, минем уйлавымча, кыяфәте дә нәкъ шул. Монда бетмәсә туры килде, монда инде. Әйттем бит, мин баштан ук үзем күрдем дә беренче тапкыр рецептны. О, бу бер дә авыр түгел, э, бик җиңел рецепт. Ләкин нечкәлекләре бар иде. Шуңа күрә ул нечкәлекләрне э, булдырган өчен, син эшләгән өчен, барысы да яхшы тәмле килеп чыккан өчен, бүгенге тапшыруның җиңүчесе Ура! мин түгел, син. Син һәм инде тапшырубызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге шәп, искиткеч яхшы һәм тәмле э, пешерә кыздыра торган таба синеке. Ой, бик зур рәхмәт. Синеке. Бик зур рәхмәт, Булат. Э, тукта, бик зур рәхмәт әйтик әле без э, Фәнүзә ханымга. Фәнүзә ханым, бик зур рәхмәт рецептыгызны юллаган өчен. Сезгә без, сезгә без юллыйбыз әнә менә бу Государев амбар онын. Киләсез, аласыз, бәлкем үзебез юлларбыз, э, узып баручы машиналар белән төяп җибәрербез. Менә бу югары сортлы Казанский мельница оешмасы җитештерүче югары сортлы менә бу Государев амбар оны сезгә. Әлеге рецептны юллаган өчен. Дуслар, башкаларга да мөрәҗәгать итәм. Йоклап ятмагыз. Э, уйламагыз, безнең рецепт узмый дип. Юк, бөтен безгә килгән рецептлар барысы да безнең тапшыруда кулланыла. Менә без артистларга тәкъдим итәбез. Алар инде пешерәләр, әзерлиләр. Э, әгәр дә яхшы килеп чыкса, таба аларныкы. Килеп чыкмаса, таба сезнеке. Шуңа күрә сезнең һәрберегезнең таба ату мөмкинлеге бар. Рецептларыгызны менә хәзерге вакытта экраннарда күрсәтелгән телефоннар буенча WhatsApp-ка җибәрегез әле, зинһар өчен. Минем иң элек рәхмәт әйтәсем килә шушы тапшыруга мине чакырганыгыз өчен. Булат сиңа ярдәм итеп торганың өчен. Әйе, бик ярдәм итәсең, күреп торам. Һәм инде әлбәттә шушы рецептның авторына Фәнүзә апа сезгә. Сез мине гомеремдә беренче тапкыр Эшләмәгән эшне эшләттердегез Әйе, шундый адымга этәрдегез. Э, моннан соң мин моны өйдә дә пешерермен, наверное. Ошамасам да пешерермен. Әйе. Ошады миңа бик зур рәхмәт. Инде әлбәттә инде Кукмара. фабрикасына. Әйе, заводына. Заводына. Бик зур рәхмәтләрем. Ничек әйтсәң дә, Әйе, Кукмара инде ул. Эчтәлеге үзгәрми. Алыгыз, я менә шулай кибетләргә барыгыз, якыннарга һәм алганда беләсеңме, игътибар итәргә кирәк, менә бу Кукмара дигән логотибына һәрбер менә шул заводта җитештерелгән савыт-сабаның астында Әйбәт, Кукмара тоткалары да дигән әйме? логотип. Ныклы. Бу вообще искиткеч бу. Күренеп тора инде. Анда казаннарда бар диде. Ну, бик күп инде. Инстаграмда да алар бар, языл. Языл да. Һәм төрле акцияләрдә Булат Бәйрәмов дигәч, ничә процент ташлама ясыйлар? Менә сөйләшәсең урынында. Шуның белән, дуслар, бүгенгә саубуллашыр вакытлар да килеп җитте. Тәмле яшик, тәмле ашыйк. Һәм инде тәмле көрәшне һәр атна саен, һәрдаим Татмус ТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз!